Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Кәрмиләр инде. Ашыгыч ярдәм машинасына юл бирергә теләмиләр, кагыйдә бузучыларны ЮХИДИ инспекторлары ачыклый. Күп җирләрдә язгы кыр эшләре инде төгәлләнү алдында. Кыр хезмәтчәннәре бүгенге көндә ниләр белән шөгыльләнә, аларны нәрсәләр борчый? Басуларда Ләйсән Ханова булып кайтты. Балалар өчен мотор булсын. Шәһәр яны лагерьлары балаларны кабул итәргә әзерләнә. Сауыгы өметен концерт бүләк итә. Нәни диләренең хыялын чынга ашыруда һәркем үз өлешен кертә ала. Синоптикларның фаразлары чынга ашты. Төштән соң Чаллыда һава торышы бозылды. Көчле яңгырлар яуып бетте. Урыны белән хәтта буз төште. Кичкә таба социаль челтәрләрдә фотосурәтләрдә күренде. Аларның берсендә зәбистәсендә җил аударган агач. Бәхеткә кешеләр арасында зыян күрүчеләр юк, әмма Лаеш районында хәл катлаулырак. Яшен сугып бер йортта янгын чыккан. Кайбер районнарда эре буз яуган. Синоптиклар бүген дә республикада шундый һава торышы сакланачагы турында искәртә. Урыны белән көчле яңгырлар, буз яуы ихтимал. Сак булыгыз. 49-да 15 йорты фатирларының берсендә кичә янгын чыкты. Әлеге хәбәр коткаручылар пультына кичке 8 тулганда килеп ирешә. Коткаручылар янгынны тиз арада сүндерә, әмма 10 яшьлек бала сөрем газы белән агуланырга өлгерә. Әтиян исен эвакуациялиләр, кыз баланы Кама балалар медицина үзәгенә озаталар. Аның хәле хәзер яхшы дип бәяләнә. Одна из причин, Алдан фаразлау буенча янгын көнкүреш җиһазларының төзек булмау аркасында килеп чыккан. Янгынның мәйданы 9 квадрат метр. Площадь пожара. Ашыгыч ярдәм машинасына юл бир. Онда баручы кеше гомеренең һәрбер минуты санаулы булырга мөмкин. Әмма Чаллы юлларында сирена тавышына битараф булучылар шактый. Бүген моңа безнең иҗат төркеме дә инанды. Ашыгыч ярдәм күрсәтү машинасы һәм 6 патруль автомобиле Тынычлык проспекты буенча хәрәкәт итә. Иртәнге 8-нче ярты. ЮХИДИ инспекторлары белән бергә рейдка безнең иҗат төркеме дә чыкты. Иң проблемалы участоклар – борылышлар, юл чатлары. Кәрмиләр инде. Ашыгыч ярдәмгә барганда пропуск итмиләр инде. Медицинада алтын кагыйдә дигән төшенчә бар. Әгәр авыруны, зыян күргән кешене хастаханәгә 1 сәгатьтән артык илтәләр икән, димәк исән калуга шанслар 50%-тан да ким. Беренче кагыйдә бузучылар озак көттөрмәде. Әлеге ир-ат эшкә бик ашыккан, шул сәбәпле сиреналы машинаны күрмәдем ди. Потому что спецмашина стояла на полосе встречного движения, на другой. Машина башка полосада тора иде. Ул күренми. Мин сезгә УВД борылышында юл бирдем. Машина каршыга килгәндә ул бик яхшы күренә. Әмма мондый аклану җаваплылыктан азат итми. Махсус техникага юл бирмәгән өчен иномарка йөртүчегә административ беркетмә төзелде. Аңа 500 сум күләмендә штраф салына яки 3 айга кадәр машина белән идарә итү документлары алына. 206, право прими до полной остановки. Право прими. Әлеге игътибарсыз машина йөртүчегә дә штраф түләргә туры киләчәк. Ә менә иномарка руле артындагы яшь әни үз гаебен танымады. Уступила? Разве я не уступила? Я же уступила. Это передо мной машина не уступила, а я уступила. Кагыйдә бузуларны инспекторлар камерага төшерә. Шуңа күрә бәхәсләр килеп туса, видеоязмалар ярдәмгә киләчәк. Гаиләдә көнкүрештә була торган җинаятьләр саны кимегән, әмма шул ук вакытта кыйнау балаларны кыерсыту очраклары арткан. Бүген Ичке эшләр идарәсендә узган брифинг нәкъ шул темага багышланды. Чаллыда быел гаиләдә булган 8 аеруча куркыныч җинаять очрагы теркәлгән. Узган ел исә бу вакытка уларның саны 12 булган. Хукук сакчылары моны профилактика эшләренең яхшы алып барылуы белән бәйле, гаиләдә кечкенә генә ызгыр чыгаручы хулиганнарны да исәпкә алалар. Бу исә фаҗигаләрне булдырмауның бер чарасы ди белгечләр. Это на них влияет, я сразу скажу. Бу очракта хөкем срогы зур булмый, колония, поселениега сатырга яки шартлы рәвештә хөкемгә тартырга мөмкин. Тик закон бозук кабатланган очракта җәза да катгыйлана. Язның бер көне ел туйдыра ди халык. Бүгенге көнгә республика кырларында сабан культуралары ниятләнгән мәйданның 74%-на чәчелгән. Бөртеклекләр өчен бу сан 84%-ны тәшкил итә. Шул вакытта кырларда бәрәңгедә утырталар, кишер, чөгендерен дә чәчәләр. Язгы кыр эшләрен тәмамлап килүче хуҗалыклар да бар. Хезмәттәшем Ләйсән Ханова Тукай районы басуларында булып кайтты.
Шолы яшелчә басуларында эшнең кызган мәле кәбестә утырталар. Үсентеләрнең сортлары гына да 10ннан артык. Тиз өлгерә торганнар да уңышны соң көздә бирәсләр дә бар. Кәбестә утыртучылар эшне ярым автомат рәвештә башкара. Этот агрегат капусту сажает. Бу агрегат кәбестә утыртып бара үсентеләр арасында 10 см ара калдырабыз. 8 хатын-кыз утырып торабыз. 2 кеше тагын арттан калган урыннарга үсентеләрне төртеп бара. Бик җайлы була эшләү безгә. Шолы халкын кәбестә, кишер, чөгендер һәм бәрәңге белән тәэмин итүдә оешманың өлеше зур. Бирдә язгы кырышларын инде 10 көн эчендә төгәлләргә ышандыралар. Зирнауларын төгәлләделәр инде хәзер. Кишер, чөгендерләрен чәчтеләр. Моңа кәбестә утырты бара. Раннен утырттылар инде. Средний утырттылар, поздний утыртабыз. И бәрәңгегә тотындылар уже. Эшләр әйбәт бара, транспортлар ясалган бөтенесе. Рапалар әйбәтләр эшлиләр инде, утырталар. Машиналар өлгерәбез инде. Allah tilese heybet gene jangır bulsa bunlar taga heybet götürüp giteli. Böyle bunlarga процесс трубкования да обязательно влага кирәк, энергия кирәк. Фермер Менталип Миңнеханов басуларында һәр уҗым өчен борчыла. Үсентеләр яшел төстә, собаклары шума, бу алар яхшы үсәчәк дигән сүз. Гектарына 40 центнер уңыш алу өмете бар. Тик менә мондый ярыклар бер дә яхшыга түгел. Булай да җитмәгән дым тиз югала. Тамырларга зыян килә, ди Менталип Исмагыйлович. Бүгенге көндә 40 хезмәтчәннәрнең иң зур борчуы явым төшемнәр булмау. Yazgı budaylarında şeştik. Yazgı budaylar bizim 250 hektarda şeşildi. Elhamdülillah şükür. Heybet gene teşrip çıktılar. Hazır motoruna itirip üsüp jatalar. Kezge ucun budaylarına nipat korumku birəbiz. Tuklandırabız. Mineral udabiriniler bilen. O işlerini heybet gene başkardık. Mana şunun negizinde görünüp tura bugün elhamdülillah şükür budaylarımız motoruna itirip üsüp yata. Hatta jirde dım big az dım kirek, şul hatlı kirek. Фермер хуҗалыгында бөртеклеләрдән тыш бәрәңгене дә мул үстерәләр. Ярминкәләргә 8 машина чыга. Беренче чиратта икенче икмәкне Шоллы мәктәп бакчаларына, хастаханәләргә җибәрәләр. Бәрәңге игүне инде төгәлләп киләләр. Быел 160 гектарга якын мәйданны биләячәк. На данном агрегате 2 человека работаем. Бу агрегатта без 2 кеше эшлибез. Мин тракторда ярдәмчем чәчкечтә. Эшкә иртәнге 7нче яртыда ук чыгабыз. Кичке 9ларга кадәр без басуда. Без кырда булган вакытта җиргә беренче яңгыр тамчылары да төште. Адәм баласы ничек кенә тырышмасын, аның хезмәт нәтиҗәсе табигать шартларына бик нык бәйләнгән. Иң мөһиме явым төшем шифалы булсын да, давыл афәтләре генә була күрмәсен. Ләйсән Ханова, Тимур Ахметов, Яңалыклар. Балалар өчен мотор булсын. Шәһәр яны лагерьлары балаларны кабул итәргә әзерләнә. Саугы өметін концерт бүләк итә. Нәни диләренең хыялын чынга ашыруда һәркем үз өлешен кертә ала. Ey, kızım da uşaktағы kebek. Кемгә хәзер җиңел? Гадәттә сарделькалар сөйләшми, эссында барысы да мөмкин. 1 килограмм Стародворский сарделькасы 172 сум 90 тиен. 10 майдан 23-нә кадәр генә. Центр гомеопатии «Новомед Классика». Лечение острых и хронических заболеваний методом классической гомеопатии. Новый город 3237. Прием по предварительной записи. Телефон 36 55 66. 23 мая органный зал приглашает вас на закрытие концертного сезона. Солисты Сергей Черепанов, орган, и Александр Поперный, балалайка. Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru. Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Шөп өеме киселгән агач ботаклары сусызлык. Безнең редакциягә Орлов буҗрасы янында урнашкан зиратта тәртип булмаудан зарланып, берничә шәһәрдәшебез шылтыратты. Әйтүләренчә, каберлекләрдәге чәчәкләргә су сибү җаю юк, шулай ук җыештыра да алмыйлар. Шуңа күрә зиратта шүп шарт улы. Әмма шәһәрдәшләрне барыннан да бигрәк янгын чыгу куркынычы борчый. Күптән түгел ут чыгып дистәдән артык кабергә зыян килгән иде. Су булмау бәләгә бер адым ди шәһәрдәшләр. Зират өчен җаваплы кеше сүзләренчә, алар тәүлек әйләнәсе эшли. Шүп шартны да даими түгәләр, әмма май бәйрәмнәрендә зиратка килүчеләр күп булу сәбәпле хезмәткәрләр су белән тәэмин итеп шүп шарны җыештырып өлгермәгән. Әмма шулай да зиратның мөселманнар күмелгән ягында андый проблемалар юк. А почему у нас там все чисто?
Не үшін анда чиста дейсізме, чөнки анда шүпләмиләр. Дин кануннары буенча жыйып киләләр. Шүпчарны пакетларга җыйып алып чыгалар, контейнерларга салалар. Ә рус иратында кешеләр үзләре үк шүпли. Кичә православие динендәгеләр өчен мәрхүм якыннарын искә алу көне иде. Зиратта шүп һәм сусызлык проблемасы янә күтәрелде. Хезмәткәрләр моны күп кенә шәһәрдәшләрнең үз артларыннан су кранын ябмавы белән аңлата. Су китерүче машиналар да тулы булганга күрә акрын йөри. Зиратта шәһәрдәшләрнең зарларына алга таба колак салырга шандырдылар. А сколько много еще? Там вот, везде, по дороге, столько много куч и всего. Это кто будет убирать? Вообще родственники живые есть, пускай сами тоже маленько чешутся и это не перекладывают на кого-то. Лишь бы вот так не раскидывали, а раз в одну кучку. А то там, допустим, идешь, и по всей стороне идет мусор. Можно же 2 шага сделать и все в кучку сложить. Аккуратными. Безнең иҗат төркеме эшләгәндә зиратка 3 шүп түгү машинасы килде. Әмма бөтен калдыкларны чыгару өчен алар унау кирәк. Машиналарны бирдә инде 2 көн көтәләр. Бүген зират ябык, санитар көн. Шуңа да карамастан кеше дә шактый. Зиратка машиналар белән дә керәләр. Бу исә җыштыру процессына тагын бер киртә булып тора. Лесенханова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Оқу тамамланырга күп калмады. Шәһәр яны лагерьлары җәйге сезонга балаларны кабул итәргә әзерме? Хәбәрчебез саулык сәламләндерү комплексында булып, лагерьдагы эш барышы белән танышты. Саулык сәламәтлек комплексы составына Солнечный, Крылатый, Звездный, Следопыт лагерьлары керә. Аларны җәйге сезонга КАМАЗ һәм КАМАЗ җылбыт хезмәткәрләре әзерли. Әлегә төзекләндерү эшләре бара. Солнечный һәм Крылатыйда агымдагы, ә Звездныйның 2нче корпусында капиталь төзекләндерү эшләре бара. Бирдә түбән ремонтлыйлар, фасадны тышлыйлар, бүлмәләрне буйлар, су турбаларын алыштыралар. Шулай ук ашханәнең дә кайбер фасад эшләрен төзекләндерәләр. Балалар өчен матур булсын, әйбәт булсын. Үзем дә 2 малай үсеп килә. Шуңа инде. Беренче сменага җиткергә кирәк. Байтак вакыт калмаган, 1-2 атна гына. Хәзерге вакытта беренче сменага персонал җыелган. Алар медицина тикшеренүе үтә. Вожатылар югары уку йортларынан киләчәк. Сменада 150-дән артык вожаты эшләячәк. 23 май көнне лагерьне кабул итү көне. Безгә тикшерү комиссиясе киләчәк. Сотрудничаем с педагогическим колледжем. Педагогия килияте университет Алабуганың югары уку йортлары белән хезмәттәшлек итәбез. Алар безнең вожатылар, тәрбиячеләр, физкультура, йөзү инструкторлары булып эшләячәкләр. Саулык сәламәтләндерү комплексын талпаннарга каршы эшкәрткәннәр. Лагерьлар 4 сменада эшләячәк. Һәр сменада 21 көн. КАМАЗ үзенең хезмәткәрләренә бушлай 1700-гә якын юллама бирә. Финансирование за счет средств КАМАЗа. Моны КАМАЗ үзе финанслый. Бу сумма 25 миллион сумга якын. Төгәлрәк әйткәндә 24 миллион 805 мең сум. 930 юлламаны республика бюджеты финанслый. Лагерь 1 июнь көнне эшли башлый. Көнгә 5 тапкыр туклану каралган. Барлыгы җәйге сезонда шәһәр яны лагерьлары 6000-нән артык баланы кабул итәр дип көтелә. Гүзәл Шихапова, Илсия Вәлиуллина, Тимур Ахметов, Яңалыклар. Бүген саулык сәламләндерү комплексының гадәттән тыш хәлләргә әзерлеген дә тикшерделәр. Түбән Кама милли паркында зур булмаган участокта ут чыкты. Лагерьларда ял итүче балалар куркыныч астында калды. Шундый сценарий буенча гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре урманчылар белән берлектә өйрәнүләр оештырды. Обращаем внимание на соблюдение правил охраны труда при выполнении всех видов работ. Также не забываем, что находимся в лесу. Сәламәтләндерү комплексының территориясы шактый зур. Легенда буенча ут Түбән Кама милли паркының көньяк көнбатыш өлешендә чыккан. Чын янгын булса, 1500 бала куркыныч астында калыр иде. Шуңа күрә бирдә өйрәнүләр оештыру бик мөһим. У нас имеется... Лагерь территориясында 26 гидрант бар, су басым астында. Һәр гидрантка колонка куеп шланглар сузып була. Моны без үз көчебез белән дә эшли алабыз. Шул рәвешле коткаручылар эшендә җиңеләйтәбез. Коткаручылар тиз арада территория буенча тарала, штаб төзелә, хәрәкәтләрнең план нигезендә булуын рация ярдәмендә контрольдә тоталар. Суны өстәмә рәвештә Камадан да алалар, аннары ул магистраль линиялар буенча җибәрелә. Коткаручылар утны сүндергән арада кешеләрне лагерьдан автобуслар белән чыгаралар. Моның өчен бары тик ярты сәгать вакыт бар. Өйрәнүләргә канәгатьләнерлек дип бәя бирелде. Коткаручылардан тыш янгыннар булдырмауны урманчылар да контрольдә тота. В связи с обстановкой сложившейся... Ил буенча урман янгыннары күп. Байкал аръягы Приморье крае яна. Хәлне контрольдә тоту өчен өйрәнүләр планы булырга тиеш. Янгынга каршы махсус режим Татарстанда 21 майга кадәр дәвам итәчәк.
Лесенханова, Елена Камалова, Тимур Ахметов. Яңалыклар. Мәдәният өлкәсеннән Чоллы Татар драма театры язмыш сынавы спектакле белән Татарстан районнарына бер атналы гастрольләргә чыгып китте. Спектакль Шәлидә, оннан соң Питрәчтә, Кукмарада, Саба, Орча, Балтачта күрсәтеләчәк. Театр артистлары сәхнәләштергән спектакль Чоллыда 18 тапкыр аншлаг белән үтте. Күптән түгел Балык бистәсендә 4 көн дәвамында шулай ук тулы заллар белән узды. Шәһәрдәшебез язучы Зифа Кадырованың әсәре буенча куелган язмыш сынавының мелодрама сценарийын прозаик драматург Иркаил Зайдулла язды. Спектакль режиссеры Россия Федерациясының отказанган Татарстан Республикасының халық артисты Илдар Хайруллин. Сабантуйлардан соң Чоллы Татар драма дәүләт театры артистлары авторның туган ягы Башкортстанның үчәле якларына әлеге спектакль белән 6 көнлек гастрольләргә китәчәк. Картиналар галереясында Башкортстаннан килгән күргәзмә ачылды. Биредә рәссам Илдар Гыйльмановның үзенчәлекле картиналары урын алды. Үзенең эшләрен ул декоратив яссылык сәнгате дип атый. Тукмага берничә яссылык төшерә һәм нәтиҗәдә күләмле композиция барлыкка килә. Уфа рәссаме картиналарында күбесенчә пейзаж. Күргәзмәдә урын алган 100гә якын сәнгать әсәрендә Башкортстан табигаты сурәтләнә. Диләрә вакытыннан алда 28 атналык булып дөньяга килә. Табиблар балага церебраль паралич диагнозы куя. Кышык сәламәтлеге өчен гаиләсе һәм якыннары белән бергә көн сайын көрәшергә мәҗбүр. Тернәкләндерү курсы үтү өчен зур суммада акча кирәк. Аны гаилә үзе генә җыя алмый. Шәһәрнең иҗади коллективлары Шафиковлар гаиләсенә ярдәм итәргә алынды. Бассейнда шөгыльләр кечкенә Диләрә өчен тернәкләндерүнең бер чарасы. 2 яшьлек кыз судан курыкмый, тренер белән рәхәтләнеп йөзә. Шафиковлар гаиләсе баланың церебраль паралич белән авыруын 1 ел элек белгән. Шунда ук сәламәтлек өчен көрәш башлана. Диләрә дә кечкенә генә булса да шөгыльләрне бик җитди кабул итә. Мин бу диагнозга әзер идем, бар тик аны әйтүләреннән курыктым. Барысы да яхшы дип, якыннарым мине тынычландыра иде. Тик бала бит үрмәләмәде дә, утырмады да. Хәзер Диләрә күпкә хәрәкәтчән, 6 сүзне дә әйтә ала. Алга китеш бар дияна, тик тырышлык кирәк. Бассейннан тыш кыз ЛФК һәм массажга йөри. Шиләбегә тернәкләндерү курсына да барганнар. Табиблар церебраль параличны тулысынча дәвалап булмый, тик авыруның кискенлеген киметеп була. Иң мөһиме дәвалануны ташламаска кирәк. Хәзер алар янә Шиләбегә җыена. Моның өчен исә 120 мең сум акча кирәк. Шафиковлар гаиләсе хәзер игелекле шәһәрдәшләрдән ярдәм өмет итә. КамАЗ мәдәният сараенда да хәйрия концертына әзерләнәләр. 13 май көнне кичке сагат 6-да иҗат коллективлары кечкенә Диләрәнең сәламәтлеге файдасына чыгыш ясаячак. Перед началом концерта в фойе у нас... Концерт алдыннан махсус бокс куячакбыз. Анда теләге булган һәркем акча сала ала. Билет бәясе 150 сум тора. Игелек кылырга бер кайчан да сум түгел. КамАЗ мәдәният сараенда билетлар инде бүген үк сатыла. Концерт залы 700 кешегә исәпләнгән. Ул тулган чиракта Диләрәгә юллама булачак дигән сүз. Шафиковлар гаиләсе өчен исә бу баланың сәламәтлегенә тагын бер адым дигән сүз. Лесенханова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубулашам, кичләрегез исән-имин үтсен, сәламәт булыгыз.